Менә мәсәлән, Һәр көнне сез күз алдыгызга китерегез. Һәр көнне әни я булмасаң да әти бер-берсе белән күрешә, өйдә һәр вакыт ызгыш. Ул баланың психикасына нәрсә була? Сүздә юк, анда да бик каты кыенлык. Анда инде сүздә юк, исерек белән үскән. Исерек кенә булмасын, башка проблемалар булсын. Башка проблемалар алып кайткан, гаиләдә әниме, әтиме гаиләгә башка проблема алып керә икән ул, анда бик каты авыр, сүздә юк. Аны инде кемдер үзенең башыннан кичергән кеше генә аңлый. Әмма ләкин менә бит уйлыйсың кайчагында. Ничек кенә булса да бәлки менә бу адымда түзеп барырга кирәктер. Бәлки үтеп китмәсме дисең. Менә ул безгә татарга хас инде ул. Гел Түзү, миңа әни гел әйтә, түз инде балам, түз инде балам. Әниң акыллы икән, котышкыш акыллы икән, әйеме? Чөнки бер кайчан да бер генә як гаепле булмый, әйеме? Әгәр дә ниндидер кемдер түзү дәрәҗәсенә килгән икән, значит ул түзмәс дәрәҗәгә икенчене җиткергән. Чөнки тормышта ул ялгышу була, әйеме? Бәлки өйләнешкән вакытта ук ялгышкан булгансыздыр. Мин мәгәен шулай булганмындыр дип уйлыйм. Чөнки ирне иреткәндә хатын, ширеткәндә хатын дигән әйбер бар, әйме? Менә мине ураган идем мин, әйеме, яшь чакта. Менә шушы ураганны бүген йомшак кына мәче шикелле кеше ясадылар, әйеме? Эчми, тәртипле генә намазын укып кына йөри торган бер кешегә әйләндерделәр. Моны бөтенесе дә бар иде, әмма ул рәхәт тормышка теге тормыш, уйсыз, фикерсез рәхәт, теге син бик улуг кешегә әйләнә торган 5 рюмкадан соң, әйеме? Ул тормышка кайту теләге бар иде. Мине шул тормышка кертмәделәр яңадан. Мин хәзер менә хатыным Илмирага бик рәхмәтле бу мәсьәләдә, әйеме? Ул нинди генә вакытта да мине әкрен генә тартып чыгарып, мине шушы дәрәҗәгә җиткерде. Шуңа күрә түз дигән әйбер бар, әйеме? Әниң бик акыллы булган бу мәсьәләдә. Ну, кайберәүләр аны тыңламаган икәнен генә беләм, шуңа күрә. Психологның да эчтиге бар, анда сүздә юк.